Габдулла Тукай, Фатих Амирхан, Дәртмән, Татар халык әкиятләре, Мәҗит Гафури һәм башкалар бик тиздән бу авторларның аудио китаплары дөнья күрәчәк. Әлеге яңалыклар татар әдәбиятын яңа үргә күтәрә алырмы? Эфирда таяну ноктасы тапшыру. Студияда Венера Аитова. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Зур яңалык, көтелгән яңалык ниһаять дип әйтәсе килә. Тәфсилләп сөйләп китсәгез диләр әфәнде. Кайчаннан тотындыгыз? Бу инде яшерен батырын түгел, аудио китаплар ул узган гасыр башыннан уйлап табылган әйбер, ул сукырлар өчен уйлап табылганы. Но бездә инде аудио китаплар безнең техник мөмкинлекләрне караганыбыз бар. Менә 3нче ел сайтка урнаштырып карадык бер китапны, техник яктан туры килә. Әкрен генә бу фикеребезне туплап, исемлекләрне төзеп, президентыбызга мөрәҗәгать иттек һәм аңа бик зур рәхмәт. Ул безнең бу эшебезне бик хуплап кабул итте дә һәм акча күчерелде. Шушы акчага без ел дәвамын азагына кадәр 162 сәгать аудио китап яздырып, интернетка эләргә планлаштырабыз. Безнең Tatkniga.ru сайтында бушлай күчереп алырга мөмкин, бушлай тыңларга мөмкин. Рәхим итеп, кирегез, тыңлагыз. Шушы авторларга килгәндә ничек сайланылып алына, аларның тәртибе башта менә булары, аннары булары дигән ниндидер сораштыру үткәрәсезме, үзара комиссия бармы сезнең? Безнең исемлектә быелгы барлыгы 21 авторның 35 әсәре керә. Бу инде быелга планда, киләсе елга планнар тагы да зуррак, 600-гә якын сәгать яздырырга планлаштырабыз. Авторларның һәр кайсысы безнең инде елдан елга без нәшриятның планын төзибез һәм бу безнең редсовет утырышында кабул ителә торган план һәм хөкүмәт тарафыннан яңадан хөкүмәткә документлар, хөкүмәт карары нигезендә кабул ителә торган план. Шушы планга кергән китаплар ул безнең социаль әһәмияткә ия әдәбият дип атала. Безнең инде хыял, дөресен генә әйткәндә, татарның барлык язучыларының, шагыйрьләренең зур әдәби мирасын тулысынча яздыру. Бәлки киләчәктә бу хыялга да ирешеп булыр. Авызыгызга балдамай диясе килә инде безне тыңлаучылар да әлбәттә моны белән тулысынча килешә, әмма күбесе уйлап утырадыр, кичә кирәк иде бит инде, бу кичә кирәк иде. Күбесе бит инде башка, хәзер урыс телендә тыңларга күнекте һәм башкасы дип. Гомумән алганда проект башлап җибәргәннән соң күп булдымы тәнкыйть, сүзләр әйтүчеләр, киңәш әйтүчеләр бармы ди? Халык безнең ни дәрәҗәдә актив? Киңәш бирүчеләр дә бар, тәнкыйть сүзләр әйтүчеләр дә бар. Без аларны әкренләп җыябыз инде. Алар сайтта урнашуына да кагыла, аннары соң мобиль кушымталар булса иде дигән шундый теләк белдерүчеләр дә бар, чөнки ул уңайлылык дигән сүз. Әгәр инде без смартфоныбызны ачып, анда безнең мобиль кушымтабыз була икән, аннан тыңлый алабыз икән, инде ул прогресс, ул безнең укучыларыбызга, ул безнең тыңлаучыларыбызга, аудио китапларын тыңлаучыларыбызга якынлык дигән сүз, аларга якынаю дигән сүз. Нәрсәгә төртелеп торасың әле безгә менә бу шушы? Һәрбер әйбер интернеттамы, кайдамы барбер акчага килеп төртелә. Интернет кушымта ясау да берникадәр акча кирәк, акча таләп итә. Ул безнең бу сайтыбыз, мәсәлән, Tatkniga.ru, ул тулысынча нәшрият акчасына эшләнгән сайт. Һәм безнең керем булган сайын без әзәзләп бу сайтны тагын да кешегә якынайту юлын карыйбыз, тагын да яхшырту якларын өйрәнәбез. Акча кергән саен без бу сайтны камилләштерү. Акчамы IT белгечләрме? Чөнки бүген безне карап утыручылар арасында да мин ышанам әле, Сарабай, ышанам, бардыр әле безнең битараф булмаган татарлар дигән шундый ышаныч белән яшим. Сез ышанасызмы? Шулай ярдәм итүчеләр бармы әле бүген? Мин ул турыда бер генә сүз әйтмәкче булам. Менә хәзер без укыйбыз бит инде артистлар. Бер әйбергә игътибар итәргә тиеш. Тамашачы да һәм сез дә. Менә безнең буын киткәннән соң ул әсәрләр ничек яңгыраячак. Менә без моннан 50 ел элек тыңлаган артистларын тыңлый укуларын. Алар бүтән төрле яңгырый. Менә без укыган әйберләр, менә бу заман артистлары укыган әйберләрне бер 50 елдан соң әйтәчәкләр. Кара әле булар ничек укыганнар бит. Буларда нинди фикри һәм татарның чын барлыгы укунда ята дип уйлаячаклар. Нәрсә дигән сүз? Чын татар укучысы бар икән, чын артистлар бар икән,
бүгінгі заманның бүтін рухын сизе тұрған артистлар болған вақытта язып қалдырға керек. Соңынан, мына сіз әйткенше, соң бола. Енді өзімнің ішім бойынша ғана айтам, жамағат, меңа енді әлбәтті Мирханаға енекей татарның ең биік язушыларының бірсі деп санайым. Шуның әйтілмәгән васиятын оқырға туры келді. Анда эшләүче кешеләр шул хәтле әзерләр, шул хәтле игътибар белән, шул хәтле зур теләк белән алынганнар, мин шак каттым аларга. Нәрсә әйтәсем килә. Бу эш әлегел акчага гына корылган булса да, корылмаган булса да, монда теләк кирәк. Менә моны эшләүче кешеләрдә теләк дигән әйбер аның югары сыйфатлыгын хәл итә. Бу теге былай итеп алынган әйбер түгел. Миссия кебек тормышка шулай. Менә бу әйбер шушы мәгънә, шушы алым, шушы эшләнеш бик озакка барасын белеп эшләүче кешеләр анда эшли. Алар шул хәтле тырышып, шул хәтле кискен килеп ахырына, төбенә төшергә тырышып эшлиләр. Бу эштә мин уйлыйм, шушы алым булгандагына тыңлаучыны җәлеп итәргә була. Тыңлаучы дигән сүзне әйтәсем килә җәмәгать. Миңа инде сөйләгәнем бар. Америкада, Франциядә, Германиядә зур китапларны чыгаралар менә шушының калынлыгын әйтеп. Лев Толстойның «Война и мир» менә шу калынлыкта. Ни өчен? Чөнки кешеләр ул китапның нәрсә икәнен белсеннәр өчен. Әйен монда инде җәмәгать ничек бар шулай чыгарга тырышабыз. Һәм иң мөһиме, аның кыйммәте елдан-ел артачак. Шулай бит әсәр. Мин анда әйтеп торам, менә кабатлап әйтәм, җәмәгать. Чөнки бу эшнең бүтән мәгънәсе алымы милләтеңнең нинди яхшы алым белән булса да, күңеленә, үзенең халкына булган сәнгатенә, әдәбиятына булган тәэсир итү өчен сизергә тиеш, һәм аны кабул итәргә тиеш. Бу бит милләтне күтәрү дигән сүз. Ни белән спорт белән милләт күтәреп булмый. Спорт белән милләт күтәрергә мөмкин түгел. Милләтнең аңын, рухын спорт күтәрә алмый бер вакытта да. Ә безнең татарга мондый алым әлбәттә кирәк. Зур рәхмәт. Сарабый килешим мөмкин түгел. Анда тоже шулай ук мин әйтеп куйым әле. Сарабый белән әйтелмәгән васиятны укыдык бит инде. Аннарысын аны музыкаль бизәлешен скрипка белән эшләдек. Дина Закирова исемле музыкант кызыбыз бар бит инде. Без аны бик яхшы беләбез, бик тырыш яратабыз. Башкорт халык кие Элмәлекне уйнады. Шул Элмәлек белән башлап җибәрәм мин инде. Шул эшләүче кешеләрнең берсе буларак, мин инде аны бер тапкыр тыңлап карадым хәзер. Инде берничә көн эчендә ул безнең сайтыбызга да чыгар. Рәхәтләнеп тыңларга була инде аннары сайттан. Шундый тамашачыларыбыз да бәлкем шушыннан соң тагы да кызыксыныр, кирип карарлар, тыңлап булса да, башын булса, яртысын булса да тыңларлар дигән шундый ышаныч кала. Менә Риза, син дә шул дәрәҗәдә менә шуны миссия буларак кабул иттеңме? Моны эксперимент буларакмы? Юк, эксперимент кына түгел бу, чөнки Әсхәрабай эшле бу тарихка кирип калачак, бу архивка кирип калачак. Әле эфирга чыкканчы да Әсхәрабай әйтә, бик әйбәт бу эшкә алыну, чөнки артист өчен әдәбиятка якынаю, әдәбиятны ярату, матур әдәбиятны уку бу булай да бик яхшы әйбер инде. Гомумән бөтен кеше өчен, артистлар өчен бигрәк тә инде ул фикер йөртүңдә үзгә була синең, һәм телең дә камилләшә, инде кычкырып уку бу инде артистлар өчен тагы да яхшы. Һәм икенчедән бу тарихка кирип кала торган нәрсә. Кайсы әсәрләрне сен сайлап алдыңмы, сен сайлау иреге бирделәрме, я булмаса киләчәктә тагы нәрсәләрне укырга телисең? Бүгенге көндә әлегә бер генә проект язылды минем тарафтан, ул Гаяз Исхакыйның «Көз» әсәре. Менә Айсул апа белә инде, ул шунда булган кеше. Мин шулай ук оештыручылар кебек үзем бик җаваплы киләм. Бөтен эшкә һәм бу эшкә дә мин бик җаваплы килдем. Айсул апа ишетеп торды, мин теге дулкынланып, içine kirip kitip, hatta iki mertebe yılap, tauş operatörü beni tuktatıp, yok tavuşum üzgerdi. Күз алдыгызга китерәсем, ни дәрәҗәдә җан җылысы белән эшләнелгән шундый иҗат җимеше. Чыннан да бу кызыксыну уятыр. Менә шушындый бәлкем фактларны да әйтү кирәктер. Тамашачыга җитеп бетмидер. Бәлкем безгә әзрәк реклама, пиар да җитеп бетмидер. Шулай бит. Данил әфәнде, менә шушындый бер яктан караганда, бер яктан түгел инде, бөтен кеше моның белән килешер, бу бик кирәкле эш. Kitaplardan yarag айтмасмы bu кешеләрне? Чөнки балалар булай да инде күбәй берлән кыскартылган, укырга ярата, шулай бит инде аудио китапларны.
1000 елдан артык тарихы булган татар әдәбиятының киләчәге ничек дигән сорауны миңа бик күп бирәләр. Бүгенгесе көндә татар әдәбияты ни хәлдә диләр. Һәм шул вакытта күп кенә кешеләрдән ишетергә туры килә. Бүген бит безнең әдәбиятыбыз юк дип. Һәм ул кешеләрдә минем сораганым да бар. Сез Казан утларында чыккан шундай әсәрне укыдыгызмы? Юк, укымадым. Фәләнне укыдыгызмы? Юк, укымадым. Шуңа күрә дә менә ул аудио китаплар чыгару ул бик тә кирәк. Китаптан кеше китте, укырга иренә, әмма ләкин үзенең милләтенең әдәбиятын сөйгәргә ярата. Укыса да, укымаганы да мондай ишраклар бик күп. Әмма ләкин бу аудио китапка килгән вакытта минем үз фикерем бар. Безнең классикларыбызны бүгенгесе көндә шәйнәп аудио китаплар итеп чыгару белән сак булырга кирәк. Ул бу минем фикер, бу минем теләк. Ни өчен дигәндә без классикларыбызны мәктәптә, дәресләрдә, китаптан укып, һәр җөмләсен, һәр өттерен, һәр ноктасын өйрәнеп баланың башына кертергә тиешбез. Нәрсә ул татар классикасы дигән Без дөрес әйттегез, аларга колакларына наушник элеп, бу әйберләрдән читкә җибәрү куркынышы бар. Әмма ләкин бүгенге көндәге авторларны сайлап һәм аларның халыкка иң кирәк, иң матур өлгеләре булган әсәрләрне җинап без укучыга бирергә тиешбез. Шуның белән дә бу әйбер өстен. Кеше каядыр юлда барган вакытта да командировкага барамы, машинада утырып барамы, поезд вагонында барамы, ул үзенә информация ала. Шушының белән милләтенең үткәнен дә, бүгенгесен дә барысын да аңлап, үзенең башына сала. Һәм ул аның аркылы киләчәк буның балаларын оныкларына, ягъни оныклары тыңлый икән, киләчәк буңга килеп җиткерә. Шуңа күрә дә бүгенге авторларның әсәрләре күбрәк күренергә тиеш. Дөресен генә әйткәндә, бүгенгесе кабул итү, бүгенге көндә мин бик зур түрәләрдән дә ишеткәнем бар. Их, менә шушы әйбер булса, мин барган вакытта шушыны тыңлар идем. Һәм шуны да онытмаска кирәк. Күп укучыларыбыз, олы яшьтәге, бүгенгесе көндә кулларына китап ала алмый торган, күзләре начарланган, шул вакытта инвалид безнең укучыларыбыз өчен дә бу хәзинә, зур хәзинә. Бу һичшиксез зур хәзинә. Ничек аның, менә без әле моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез. Гомумән алганда мәктәп системасына, мөгаллимнәрнең дә карашын беләсе килә. Моның турында рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну ноктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без инде аудио китапларның ни дәрәҗәдә бүгенге замана таләпләренә туры килердә, бөтен кешене кызыксындырырда, нинди китаплар булдырылырга тиеш, ни рәвешләр тормышка ашырыла, кайсы әсәрләрне инде сайлаганнар, кайсыларын әле көтәбез. Моның турында сөйләшә башладык. Әмма гомумән алганда мәктәп системасында мөгаллимнәрнең карашлары ничегрәк, Өлфәт абый моңа? Без менә бәхәстә яшәп килә кебек, Данил бу очракта классиклар белән бик мау фикерен әйтеп китте. Мин булай әйтер идем. Иң беренче чиратта әлеге эшне башлануы бик мөһим. Шуңа күрә Татарстан китап нәшриятына бу башлангыч өчен бик зур рәхмәт. Һәм Алла бирсә, мин аның әле дәвамы булуына шикләнмим. Ник дигән вакытта бүгенге көндә без укучы китаптан шикләште дип борчылган вакытта ул барыбер транспортта барамы, өендә ял итәме, диванында утырып торамы, кайда гына булса да ул әлеге әдәби әсәрне уку мөмкинлеген булу, тәкъдим итү, ул үзе зур әйбер. Менә башланыр алдыннан гына тапшыруыбыз, мин үземнең телефоныма кабыздым да, Татарстан китап нәшрияты сайтына кирип, тапшырылмаган хатлар әсәрен инде коллегаларга яңгыраттым. Шуның кебек, мен инде Алла бирсә, үзем мөмкинлек булган вакытта икенче тапкыр һичшиксез әлеге кнопкаларга басып, бу әсәрне тагын бер тапкыр тыңлый алам дигән сүз. Инде менә сезнең әйткән соравыгыз, чынлап та кемнәргә кирәк, кемнәр моннан файдалана дигән вакытта, беләсезме, минемчә, мәктәп, вуз укытучылары һәм студентлары, укучылары өчен дә әлеге аудио китаплардан файдалану ул файдалы ди мин аны. Чөнки студент халкы булай да кулагына
құлақшын тығып, транспортта йөри, күреп білебіз. Анда музыка яңғыраса, яисә башка әйбер булса, ул укытучы кушкан әлеге әсәрне рәхәтләнеп тыңлый ала. Икенче ягында алыйк бит әле. Менә безнең танылган артистларыбыз укуында яңгыраган әсәр, шун мәгънәсендә җыр, музыка белән дә үрле бара икән, ул күңелләргә үтеп керә һәм синең җаныңда урнашып, аны мәгънәсен, аһәңен, тәмен тота башлыйсың. Таба башлыйсың. Икенче катны бу әсәр сине бер вакытта үзеннән җибәрмәячәк. Һәм әлеге сәнгатьле уку бик күпләр өчен ул үрнәк булып тора. Менә кеше нәрсәдә мондай китапларны балаларга аңлатырга кирәк бит аны. Сәнгатьле уку ягыннан әле башта өстәйме? Илдус абый белән Илдус Әхмәтҗан безнең шундый иң шәп шигырь укучы артистыбыз бит инде. Шигырь укыйбыз. Мөдәррис Әгъләмне укыйбыз. Мин әйттем дигән шигырен. Илдус абый әйтәм, булай түгел бит инде. Мин дие дөрес итеп укыйм дие. Мин өйрәнгән Мөдәррис Әгъләмнең шул шигырен укуын. Нигә чыгып, мәйданга чыгып, мин әйттем дип кычкыра укуын, әйме? Но шагыйрь кеше үзе күз аллаганча бөтен кешегә ишетерлек итеп шундый бөтен күңеленнән чыгарып кычкыра ул аны. Ләкин бу бик дөрес түгел. Сәнгать ягыннан караган чагында, сөйләм культурасы ягыннан караган чагында ниләр дөрес итеп укыйлар, әйме? Һәм безнең шигырьләрне, безнең әдәби әсәрләрне укытучылар да дөрес итеп укый белмәскә мөмкин. Һәм менә шушы грамотно итеп укылган әйберне тыңлау баланы нәкъ Әлфәт абый әйткәнчә сәнгатьле сөйләмгә өйрәтә. Аннарысын классикларны мәктәптә укырга тиеш дигән яктан карасак, мин Данил абый белән килешмим бу очракта, чөнки біз татар әдәбияты дәресләрендә, ягъни анда әдәби уку дәресләрендә ул әсәрләрнең 10ннан берен генә укыйбыз. Шул 10ннан берен генә укыйбыз, әгәр без аны тагын аудио китаплардан тәкъдим итеп, укытучылар тәкъдим итеп, анда хәтта университетларда студентларга бирәсең, син моны укыдыңмы? Юк, мин моны укымадым. Татар теле укытучыларынан сорыйсың, сез бу әсәр белән танышмы? Яшьрәк укытучылар белән сөйләшкән бар, урта яшьтәге укытучылар белән юк, мәктәп программасында юк бит ул диләр. Шулай. Шуңа күрә аудио программа ниләр булырга тиеш. Данил белән дә бәхәсләшүгә миндә кушылып китәсем килә. Бәлки монда чынлап та алтын уртаны табу кирәктер. Бер тақырында безнең Тукайыбыз, Дәрдемәнебез, яисә Мөдәррис Әгъләм белән Зөлфәтләр яңгырарга тиеш. Һичшиксез классикларыбыз булып калдылар бит инде бүген. Шул вакытта бүгенге укучы инде заман авторын, заман шагыйрен Рифат Салахны, яисә Йолдыз Миннуллинаны укый икән, ярата икән. Димәк, алар өчендә безнең параллель рәвештә дип әйтим инде сайлап алу мөмкинлеге бирелергә тиештер. Шул рәвешле классика белән бүгенге әдәбият үзара чыгашлашып, кушылып китсә әйбәт булыр кебек. Бик маугырга ярамый дигән сүз чыкты. Теге татар классикларын язмаска дигән фикер чыкмады. Бик маугырга ярамый дигән әйберне. Дөресен әйткәндә күпмедер өлешен язып, күпмедер өлешен калдырып укучыга сорау белән дә бирергә була. Моның бик кызык мисаллары бар. Бик күп. Ана Әсараби әйтте бит әле, Толстойның калын китапларын тар гына күләмдә бирәләр. Бүгенге көндә Яшин Батырын түгел, монда әдип, мине тыңлаган әдипләр әйтерләр, озын әйберне хәзер укучы бик тыңларга яратмый. Шуңа күрә дә элекеге 500 йөзлек романнарны халык хәзер бик укымый. Романнарның шуңа да теге элеке чагыштыру дигән әйберләр безнең бар иде бит инде. Әгәр дә исегезгә төшерсәгез, Гомәр Башировның Сивашын карасак, без әйме, хәтерлисезме, аның башындагы теге чагыштырулар белән китерә. Аның бер генә җөмләсе дә дөресен әйткәндә ярты бит буладыр. Без аңа шак катадыр. Минем бүген дә күз алдымда тора. Ничек мен әйтәм, шушының кадәр катлаулы җөмлә кеше төзи һәм шушында фикерен югалтмыйча. Әбит, ондай әйберләр күп. Әмма ләкин нәрсә генә әйтсәгез дә, күп дәреслекләрдә, күп классикларыбыз ул ныклап тикшерергә, баланың күңеленә ныклап кирип калырга тиеш кагаз битләрендә күбрәк. Ни өчен дигәндә, мин нинди генә китабымны укамсам да, аның хәтта кайсы битендә нинди әйбер язылганын, тышлыгын да һәм шул ук вакытта анда сурәтләрне дә бүгенгедәй хәтерлим. Муса Җәлилнең Мабит исенә кадәр шулай бит. Исенә кадәр ул минем калган. Шуңа күрә әйбет аудио китаплар бәхәссез эшләнергә тиеш. Әмма ләкин китапка булган мәхәббәт авторның башыннан төшкән уй фикерләре
кәгазьдә басылган әйберләр, алар сакланырга тиеш. Шулай, бәлки бу киресенчә мондый басма китапка кызыксыну уятыр. Менә Акчәчәкләрнең тапшырылмаган хатларның кинолары чыкты. Бүтән кеше, менә Айсыл апа, сез әйттегез бер көндә генә, Акчәчәкләр сатылып бетте, тапшырылмаган хатлар сатылып бетте дибез. Китапханәләрдә шаккаттылар. Иҗат кичәләрендә без бирәбез, үзек бирәбез. Романнардан үзек бирәбез. Яшин Батырны түгел, үземнең иҗат кичәсемдә Әсәр абый минем бер үзекне укыды. Шуннан соң 5-6 кеше килде миңа. Ул әйберне каян табып була, укып булмыймы дип. Дөрес әйтәсез, менә шуны капкан формасында калдырган әйберләрдә булган ди. Менә соң без әйттек. Сен калганын әйдә үзең укып бетерә дигән әйбердә булырга мөмкин. Бу шунда бүгенге заманда без шушы менеджерлык эше дип әйтәбез бит. Китапка укучыны тарту. Бу шуны бер юлы һичшиксез. Монсы аңлашылды, Әфәнде, менә икенче сорау бирәсе килә. Тапшыру да шуңа хезмәт итә. Һичшиксез. Әле кайберәүләр тапшыра белеп, кирип, кайсы сайтта ничек атала, ничек языла икән дә әйтеп китсәгез. Һичшиксез әйтергә кирәк. Tatkniga.ru сайтына аудио китаплар бүлегендә әле шуны өстәмә әйтәсем килә. Шушы ук сайтта безнең 1000-нән артык китабыз электрон форматта бушлай укырга мөмкинлеге бар. Менә бер сорау бирәсе килә. Моңа кадәр яздырыла башлаган иде бит инде. Бу эшне башлаучылар бар. ВКонтакте социаль челтәрендә дә аларны ишетергә була. Сез алар ничек тә булса, мәсәлән, сыйфатын тикшерепме шунда үзегезгә кертергә уйламыйсызмы, бармы андый гомумән идея һәм авторлык мәсьәләсе дә килеп чыга бит әле монда. Авторлык мәсьәләсе. Иң беренче төп мәсьәлә ул авторлык мәсьәләсе. Аннан соң сыйфат ягы да бар. И шуны әйтергә кирәк, монда бит бер генә автор белән генә килешү түгел. Монда артист белән, укый торган кеше белән, студия белән, аннан соң менә әйттек бит, скрипкада уйнаучы белән, хәтта менә шул ул уйнаган көйнең дә композиторы һәм сүзләрнең авторы булырга мөмкин. Аннан да рөхсәт булырга тиеш. Монда бер аудио китап яздырыр өчен 5 килешүгә кул куярга кирәк нәшрият тарафыннан. Мин тагын Данил абыйның сүзенә өстәп шуны да әйтәсем килә. Менә мәсәлән кайбер китапны, аның менә мин үзем аудио китапларны тыңлап барам, карыйм, кайчагында менә мәсәлән аудио өлешен тыңлыйсың да, кай әле мин барып басма китабын алып, дальше үзем укырмын әле. Бу аннан соң ничек кабул итүдән дә тора бит инде. Кемдер тыңларга ярата, кемдер күзе белән күбрәк кабул итә, кемдер менә күз белән укыган вакытта күбрәк аңа китап белән дуслаша. Монда сайлау мөмкинлеге булырга тиеш дип уйлыйм. Хушлык беренә фикер әйтәм, әйе бит. Китап булган ул кагаз белән эшләнгән булган. Аны укыганнар, аны шулай калын итеп язганнар заманында. Ул мөмкин булган. Ләкин бит үсеш бара. Үсеш ул икенче алымнар тәкъдим итә. Менә бөтен хикмәт шунда. Техника үсешенә бәйләнеп, кешенең аңы үзгәрә һәм кабул итү формасы үзгәрә. Нәрсә дигән сүз? Яңа алымны табып, кешегә тәэсир итү. Киләчәктә аның яңасы табылачак. Бу адым менә бүгенге көндәге хәл ителә торган әйбернең башы. Нәрсә дигән сүзләрне куллану шулай бит. Шуңа күрә шуның белән әйтмәкче булам. Әгәр дә без үзебезнең милләтебезне күтәрергә телибез икән, аның әдәбиятын күрсәтергә телибез икән, заман таләпләреннән, аның юарлыгыннан үзебезнең халкыбызга тәэсир итәргә тиеш. Бу шул адымның беренче баскычы. Аудио китаплар татар әдәбияты үсешенә таян ноктасы булырга мөмкинме, Әфәнде? Нишләп булмасын? Шул турыда сөйләшәбез. Без үзебезнең бизәкләребезне бүгенге көндә ялкаурак кешеләрнең колагына кертеп, туганым, син менә укалы, кызыксындырып, сынап та кызыксындырып уятып, әдәбиятыбызга кертеп җибәр өчен эшлибез. Чынлап та син укырга бәлки моны иренәсеңдер, колагыңа әйдә куеп тыңлатып карыйк әле. Бәлки син кирдән китапка ябышырсың, бүтәннәрен эзләрсең. Ягъни мәсәлән, шул ук вакытта biz ниндидер язучының аудио китабын бирдек икән, ул аңа ошады исә, ул аның бүтәнен эзли бит. Бер генә сорау бирәсе килә, Илдар әфәнде, сезгә. Бүген безне караучы милләт бар. Шушындый асыл егетләребез, кызларыбыз ярдәм итәргә телибез. Мәсәлән, шул мобиль кушымтасын эшләргә телибез. Булмаса башка китаплар чыгарга ярдәм итәргә телибез диючеләр кая мөрәҗәгать итәргә тиешләр? Иң беренче чиратта мен төп теләк безнең сайтка кирип, әгәр дә шуның белән, шушы сайт белән танышып, аның эше белән, андагы аудио китапларны тыңлап, электрон китапларны укып, и шул ук вакытта шушы
шушы сайтны караган вакытта әгәр дә нинди теләкләр, теге яки бу өлешен үзгәртү теләкләре булса, шунда ук безгә анда электрон адресы бирелгән. Шунда мөрәҗәгать итсәләр, без шушы сайтны киләчәктә бергә безнең сайтка керүчеләр белән бергә үзгәртеп торсак, аннан да без бик рәхмәтле булырбыз аның өчен. Татар әдәбиятының киләчәге якты булыр дигән теләктә буңы тапшу безне тәмамлыйбыз. Исән имин булыгыз.